Кула ат. Татар халык әкияте. Яшәгән ди карт белән карчык. Аларның булган ди кула атлары. Яхшы ат инде, көчле дә, матур да. Карт аны кырга чыгарган. Күрә кула ат. Каршысына бер юлбарыс килә. Кула ат курка. Юлбарыстан сорый: "Син кем буласың?" "Мин юлбарыс. Барлык җәнлекләрнең башлыгы булам. Ә син кем?" "Мин кула ат. Барлык терлекләрнең башлыгы булам." Юлбарыс әйтә: "Мин синнән зуррак башлык" ди. "Юк, мин зуррак" ди кула ат. Алар шулай бәхәсләшә. Кула ат әйтә: "Әйдә, көч сынашабыз. Кемдә кем таштан очкын чыгара, шул көчлерәк була." Юлбарыс риза була. Беренче булып көчен күрсәтә башлый. Ташка тибә, тибә, ләкин очкын чыкмый да чыкмый. Кула ат ташка дагалы тояклары белән тибә, көчле очкын чәчелә. Юлбарыс, куркып, бар көченә йөгергән, качып киткән ди.